Исәмісіз дүшәмбе көн вакыйгалары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Бүген тапшыруны мин Фәнис Камал алып барам. Алдагы ярты сәгатьтә безнең программада. Августта торак коммуналь хезмәтләр өчен түләү кәгазьләрендә яңа саннар. Җәйдә әле бик тыгыз сан алмый, барыбер кисәгә. Ә менә кыш көне, мәсәлән, 3-4 ай булса, анда шактый күп килә. Түләүләр күпмегә арта. Гөлнас Сәйфетдинова репортажында. 2 айлап кайнар сусыз утыралар һәм түбәләреннән су үтә. Минем квартирада тәрәзә проемыннан агадырый. Кайсы квартираларда прям комната уртасынан прям агадырый. Казанда барган капиталь ремонт эшләре һәм булган проблемалар хакында Инзилә Хөсәенова. Татарстан һәм Үзбәкстан башкалаларын тоташтырып. Без Үзбәкстанга бардык, Ташкентка, кунакка тигә. Без яхшы каршы алып, яхшы итеп, менә кайтып җиттек, Аллага шөкер. Татарстан авиакомпаниясе Казаннан Ташкентка рейс җибәрде. Аңа ихтыяҗ зурмы? Авиа учышлар атнага ничә тапкыр була? Бу хакта Ләна Бәхтиева. Яңа сезон, яңа баш тренер, яңа максатлар. Акбарс командасы бүген беренче ачык күнегүләрне үткәрде. 70. Для нас ребята все новички. В прошлом сезоне мы не работали. Хоккейчыларның буздагы әзерлеген Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Татарстан халкы торак коммуналь хезмәтләр өчен яңа түләү кәгазе ала башлады. Июльдән тарифлар 10,8%-ка арткан иде. Квитанцияләрдәге үзгәреш һәм аларның асыллары турында бүген хөкүмәт йортында узган брифингта сөйләделәр. Газ хакы 1 кубометр өчен 7,5 сумга җитә, электр энергиясе өчен бәя якынча 9%-ка арттырып, киловатт өчен 5 сумнан күбрәк булачак. Шул ук вакытта республикада бүген 700 мең кеше торак коммуналь хезмәтләргә түләүгә ташлама ала. Бу максатларга 7 миллиард сум тирәсе акча да бүленгән. Квитанциядәге сума белән килешмәгән очракта торак инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә була. Бу хакта тулырак Гөлнас Сәйфетдинова. Шул 200-300-гә арткандыр. Альмир Закиров гаиләсе белән Юлиус Фучик урамындагы йортта 2 бүлмәле фатир арендалап яши. Бүген торак коммуналь хезмәтләр өчен яңа квитанция алган. Әле алышкы теге җәйдә әле бик тыгыз сан алмый, барыбер кисәгә. Ә менә кыш көне, мәсәлән, 3-4 ай булса, анда шактый күп килә. Коммуналка арта, бензин арта һәм башка әйберләр арта. Теге акча, зарплата, кереш җагыннан артмый. Күршеләре хисап кәгазен алмаган әле, электронын ачып карамаганнар, әмма түләүнең артасын инде июльдән бирле сөйләшәләр. Бөтен нәрсәдән арта. 17% газлар. Бөтенесез, бер салкын су 4% картанда. Тарифлар 2022 елның 1 декабреннән бирле үзгәрмәгән иде. Монысы ел ярымга беренчесе. Федераль закон буенча хәзер түләү кабат ел сайын 1 июльдән арта торган була. Республика буенча уртача 10,8%-ка. Дөрес, оешмалар күбрәк арттыруны сораган булган. Эшчеләрнең хезмәт хакын күтәрәсе бар диләр. Коммуналь тармакта яңа объектлар кулланылышка кертелә. Янәсе чыгымнар күп. По заявкам организаций, которые нам подавали в рамках тарифной кампании, заявка была на 37,1%. Оешмалар бездән тарифларны 37%-ка арттыруны сорады. Күргәнегезчә, без аны 3,5 тапкырга киметә алдык. Татарстан буенча районына карап, ахыргы саннар якынча 5%-ка аерылырга мөмкин. Кайбер җирдә түләү 15%-ка артачак. Сумма отклонений по республике Татарстан это 4,9%. Александр Груничев тарифлар арттырылмыйча торган ел ярымда башка төр товарлар һәм хезмәтләргә дә бәя артуны мисалга китерде. Дизель ягулыгы 12%, азык-төлеккә җине 13%, милек хакы 36%-ка күтәрелгән, хезмәт хакы 31%-ка арткан икән. Так что мы, в принципе, находимся практически в аналогичной динамике, а где-то и ниже. Татарстан буенча карасак, 90% халык өчен тариф 10% тирәсе артачак. Калган 10%-ка күбрәк түлисе була. Иң югары хаклар 16 районда яшәүчеләргә кагыла. Аларда яңа объектларны кулланылышка кертү белән бәйле эш катлауланды. Бу исемлектә Каматамагы бистәсе Бөгелмәнең Карабаш авылы, Аксубай, Мамадыш, Тәтеш бар. Монда тарифлар 14-15%-ка кадәр артачак. Республика буенча карасак, эчә торган су уртача алганда 11%-ка, кайнар су белән тәэмин итү 18%-ка артачак. Газның күп метр өчен 7 сум 47 тиен түлисе. Электр энергиясе 8-дән 14%-ка кадәр арта. Түләү буенча сораулар күп. Ни өчен йортлар бер үк төрле булса да чыгым төрле диләр. Әйтик, Зәйдә лифтларга хезмәт күрсәтү чистайга караганда 23 тапкырга арзанрак. Одни и те же виды работ в районах иногда расходятся в разы
а в некоторых и больше. Районнарда бер үк төрле эш өчен түләү берничә мәртәбә аерылып тора. Торак инспекциясе моны дөрес хәл дип санамый. Алтын урталык булырга тиеш. Муниципаль карарларның нигезле булуын тикшереп торабыз. Узган ел 18 башкарма комитетка сораулар бар иде. Эш барышында алар хәл ителде. Июль айы буенча Әлмәт, Югары Ослан хакимиятләренә сораулар туды. Узган ел инспекцияга торак коммуналь хезмәтләр буенча 3,5 мөрәҗәгать килгән. Алар Татарстан халкына 33 миллион сум акчаны кире кайтартылган. Нигездә бу идарәче компанияләрнең дөрес исәпләмәве белән бәйле. Рост уровня платы зачастую и не связан с тарифами. Түләүләр арту тарифлар белән генә түгел, коммуналь ресурслардан куллану күләменә дә бәйле. Һәр фатир хуҗасы хисаплау җиһазларының төзеклеген тикшереп торсын иде. Әлбәттә, түләү сезонга да бәйле. Идарәче оешмаларның торак фондын кышка әзерләү эшләре җылылык энергиясен азрак кулланырга мөмкинлек бирәчәк. Бүгенге республика халкының торак коммуналь хезмәтләр өчен 9 миллиард сумнан артык бурычы бар. Алар арасында берничә фатиры булган керемле саналган кешеләр күп. Гөлназ Сайфетдинова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Фатирларын су баскан һәм 2 ай кайнар сусыз утыралар. Казанның Академик Королев урамындагы йортларның берсендә яшәүчеләр капиталь төзекләндерү башлангач, шундый проблемага юлыга. Дәүләт программасы буенча бушлар ремонт ясыйбыз дип тотынсалар да, хәзер халыкка пластик тәрәзәләр куелган бүлмәләргә вентиляция клапаны урнаштырырга кушалар икән. Шунсыз кайнар суны бирмәячәкләр. Әлегә җайланманың берсе якынча 5-7 меңгә төшә. 3 бүлмәле фатирдагыларга 20 мең сумнан артык акча кирәк булуы бар. Мәсьәләгә Инзилә Хөсәйнова ачыклык кертте. Минем квартирда тәрәзә проемыннан ахадыры. Әнвәр Җәләлетдинов Казанның Академик Королев урамындагы 42-нче йортта яши. Май айында биредә капиталь төзекләндерү эшләре башланган. Түбәләрне һәм диварларны яңарталар. Ләкин бер артлы проблемалар килеп чыгып тора диләр. Яңгырлар яуганда фатирларына түбәдән су үткән. Менә бу кадрларны монда яшәүчеләр үзләре төшергән. Түшәм абойларга зыян килгән, суны ләгәнгә җыйганнар. Түбәне демонтируйдылар полностью. И жабырга өлгермәделәр. Теге пленкалар белән жабылмаган. Шул вакытта жаңгырлар жауганда түбәдән су төште. Хәзер түбәнең яртысыннан артыгын япканнар инде, калган өлешен бу атнада эшләп бетерергә вәгъдә итәләр. Авыр булды инде әзрәк, без, так сказать, тырыштык. Без пленка белән каплап яптык, защитный тен белән тартырдык. Түбәдән су агып утырудан кала да проблемалар җитәрлек ди монда яшәүчеләр. Ремонт башлангач та йорт янындагы бакчага һәм чәчәклекләренә зыян салганнар. Монда төзелеш материалларын алып киләләр, техника, тракторлар йөри. Шул рәвешле чәчәк атып утырган бакчадан бер нәрсә дә калмады диләр. Ләкин монда яшәүчеләрне иң борчыганы июнь башыннан ук кайнар сусыз калулары. Аны инде 2 айлап күргәннәре юк икән. Түбәне Суткәндә дымоходларның күренгән итеге кирпичлары, ниләре. Капиталь ремонт вакытында төтен чыгу трубаларының төзек булмавы ачыклана. Аны яңага алыштыралар. Хәзер әлеге трубаларга хезмәт күрсәтүче компания йортта яшәүчеләргә үз хисапларына пластик тәрәзәләр булган һәр бүлмәгә махсус клапаннар урнаштырырга куша. Ул фатирга урамнан һава кирип торсын өчен кирәк, шунсыз кайнар суны бирмибез дигәннәр. Газовщиклар инде җибәрәләр дымоходный компания без сезнең белән договорлары юк. Без сезгә ничем не обязаны. Барыгыз, сез түлисез газовый компанияга, Горгазга. Алар белән сөйләшегез, нишләп сезгә катнаштырмыйлар газовый колонкаларны. Пока без үзебезгә һәр квартирага, һәр комнатка приточный клапан куймыйча, без сезгә рөхсәт бирмибез ди. Шул клапан белән кайдыр 7,5 ориентировочный бәясе. Татьяна Сакмарова коммуналь торакта яши. Үз бүлмәсенә клапан урнаштырган очракта да фатирдагы бүлмәдәшләр куеп бетергәнен көтәсе була ди. Одна комната у меня не живут. Минем фатирдагы бер бүлмәдә беркем дә яшәми, икенчесен сатуга куйдылар. Мин бер үзем бөтен бүлмәгә клапан кую өчен түләргә тиешмени, аңа пенсиям дә җитми. Капиталь ремонтка тотынганнар икән, алар аны үзләре куярга тиеш, бездән түләттерергә түгел. Клапана в их счет. Не за нас счет. Халык бу хакта безне алдан кисәтергә кирәк иде ди. Алар идарәче оешмага да мөрәҗәгать иткән. Анда җыелыш ясарбыз, көтегез дип кенә җавап биргәннәр. Быел Казанда 180 күп катлы йортны капиталь төзекләндерәчәкләр. Шул исәптән 25 өйне узган елдан калган финанслар һәм халыктан җыела торган акчаның күләмен арттыру хисабына ремонтлыйлар. Хәзергә эшләрнең 3тән 2 өлеше башкарылган инде. Процент выполнения эшләр 67%ка үтәлде. Без подрядчы оешмалар билгеләнгән вакыт эчендә төзекләндерүне тәмамлар дип ышанабыз. Өлгермәгән очракта штрафлар каралган. Организация будут применены штрафные санкции. Быел Казанда капиталь төзекләндерү эшләре 1 октябрьгә кадәр 2 айга иртәрәк бетәчәк. Сроки завершения капитального ремонта
сдвинуты. Ремонтны быел алданрак тәмамларга кирәк. Билгеле, йортларны вакытында төзекләндереп бетерү өчен подрядчы оешмалар һәм идарәче компаниялар җаваплы. Ләкин без халык өчен эшлибез, контроль көчле булырга тиеш. Информацию не просто держать в голове, но и ход работы на контроле. Үзгәрешләр башкалада БРИКС саммиты узуы һәм республика җитәкчелеге куйган яңа бурычлар белән бәйле. Эшләрне суыклар башланганчы тәмамларга кушылган. Инзилә Хөсәйнова, Алмаз Зыятдинов, Яңа гасыр каналы. Үзегезне борчыган мәсьәлә яисә кызыклы хәбәрегез бар икән, сез безгә җиткерә аласыз. Редакциядә моның өчен махсус номер бар. Хәбәрләрне тәүлек әйләнәсе кабул итәбез. Язма калдыру өчен номер 898 74 20 0101. Ул экранда күрсәтелгән. Бу 2 көндә Татарстанда питбайкерлар катнашында 2 җитди юл транспорт һәлакәте теркәлде. Киек бистәсендә 13 яшьлек үсмер шитил машинасына бәрелә, тизлеге бик зур була. Нәтиҗәдә малайның умыртка баганасы сынган. Аны республика балалар хастаханәсенә алып китәләр. Борисоглебский бистәсендә исә питбайктагы 16 яшьлек малай тиешле урында юл бирмичә машинага килеп керә. Күп җәрәхәтләр белән аны да хастаханәгә салалар. Татарстанда моңа охшаш юл һәлакәтләрендә быел 1 яшь үсмернең гомере өзелгән иде. 19 төрле җәрәхәтләр ала. Дәүләт автоинспекциясе җәен көн саен диярлек рейдларда оештыра. Җәй башыннан штраф урыннарына 400-дән артык квадроцикл, питбайк һәм мотобайкны алып киткәннәр. Әтиәниләренә карата 800 беркетмә төзелә. Республикада 100-гә якын питбайк сатылган көннәр дә бар. Алар белән бәйле һәлакәтләр саны артуга да карамастан, бу транспорт түренең популярлыгы кимеми. Татарстанда көнбатыш Нил бизгәген йоктыручылар саны 14-кә җиткән. Узган атна ахырында тагын 5 кеше авырый башлаган. Хәзер алар республиканың йогышлы авырулар хастаханәсендә дәвалана. Калганнарны өйләренә озатканнар. Авыручылар саны артуны белгечләр җәй башында бик эссе булу белән бәйләп аңлата. Ширки күп үрчегән кешеләр алар тешләгәч авырый башлый. Беренче билгеләре агулагандагы кебек баш авырта, буыннар сызлый, шулай ук тәндә тимгелләр барлыкка килә. Казанда БРИКС саммиты узачак көннәрдә дәүләт хезмәткәрләренә ял биргән мөмкиннәр тагын кемгә бер атна отпуск алырга тәкъдим итәләр. Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укып белә аласыз. 1 сентябрьдән Лениногорскида балалар сәнгать мәктәбенең яңа бинасы эшли башлаячак. Ул танылган рәссам Мәснәви Хәйретдинов исеме белән аталган. Соңгы елларда районда сәнгать түгәрәкләренә йөрергә теләүчеләрнең саны бермә-бер арткан, әмма барысына да урын җитмәгән. Тик быел 270 баладан гариза килә, тик 60-ын гына алалар. Нефтчеләр ярдәме белән бу мәсьәлә хәл ителә. Алар бушлай бина биргән. Монда ремонттан соң нинди уңайлыклар булачагын бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинга күрсәттеләр. Теманы Рүзәл Шәрипов дәвам итә. Бу Татарстанның халык рәссамы Мәснәви Хәйретдинов исемендәге сәнгать мәктәбе. Ул Лениногорскида 1976 елда шушы мәктәпне булдырган шәхес. Хәзер монда ремонт бара. Диварлар буялган, идән җәелгән, трубалар сузылган инде. Кабинетлар бик бәләкәй иде, чөнки һәрбер группада 16 бала. Аларга күбрәк урын кирәк, һәрберсенә өстәл кирәк. Кабинетларда, һәрбер кабинетта югы су. Хәзер балаларга булачак уңайрак. Умещаемся, 4-этажное здание у нас основное по проспекту Ленина. Бүген төзекләндерү барышы белән Фәрит Мөхәммәтшин таныштырдылар. Ул күргәзмәләр залын, кабинетлар, балчыктан савыт саба ясар өчен мич куеласы бүлмәне карап чыкты. Мәктәпне интерактив такталар белән җиһазландырачаклар. Мәдәният илкүләм проекты буенча ремонтка 35 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Әтиәнисе таныш. Минем балам үзенә һөнәрдән ниндидер алды, яраткан эше белән эшләй шөгырьләнә. Урамда теге вакыт узгарып, үткәреп кенә йөрми. Менә шушы программаларны алар республикада да шактый, федераль үзәктә дә күрсәтелгән. Россия президенты Владимир Владимирович Путин май указларында да аларны күрсәтте һәм аннан финансирование да каралган. Хәзер сәнгать мәктәбенә 850 бала йөри. Иң кечкенәсенә 6, олысына 15 яшь. Белем алыр өчен 3 ел алдан чиратка язылучылар булган, чөнки урын җитмәгән. Халык мөрәҗәгатеннән соң 2 ел элек Татнефть җәмгыяте мәктәпкә 2 катлы бина бирәм. Быел аны төзекләндерергә булалар. Ремонттан соң монда тагын 150 бала йөри алачак. Ул булган ихтыяҗны тулысынча каплар дип өметләнәләр. В связи с высоким интересом родителей Яңа уку елына безгә әтиәниләрдән 217 гариза килде, әмма элек без аларның 60-ын гына кабул итә алыр идек. 2 ел элек яңа биналы булдык, ләкин анда балаларга белем бирү өчен мөмкинлек аз иде. Юынтык, су турбалары сузылмаган, раковиналары юк, кечкенә бүлмәләр, шуңа капиталь ремонт ясарга булдык. За 2,5 года
2 ел ярым эчендә Татнефть Лениногорск районы үсеше өчен 533 миллион сум акча бүлеп бирде. Безнең өчен бу зур сан. Киләчәктә дә районга ярдәм итәргә планлаштырабыз. Мәсәлән, хастаханәне ремонтлап, мәктәпләрне җиһазландырырга ниятлибез. Соңгы елларда Лениногорскида күп фатирлы йортлар төзелә, авыллардагы өйләргә су кертәләр, мәктәп, балалар бакчаларын ремонтлыйлар, район үсешенә миллиардлар бүлеп бирелгән. 1 сентябрьгә күпчелек безнең учреждениялар әзер, һәм менә бу әз генә калды эшләр, мин уйлыйм инде бу көннәрдә бетәр ди. Программалар важный безнең өчен бүген бу йортлар мәсьәләсе, безнең многоквартирный йортларны ремонтлау алып барасы, һәм йортларын тәртипкә благоустраивать итеп салу программалары, һәм инде менә бу су кертүен авылларда бик күп эшләр алып барыла. Районда авыл хуҗалыгы күрсәткечләре яхшыра, социаль проектларның күбесе нефтьчеләр ярдәме белән тормышка ашырыла. Рүзәл Шарипов, Сирина Васильева, Рәмзли Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Ана Урта Азияның йөзек кашы Шәрих йолдызы борынгы сарайлар башкаласы диләр. Бүген Казаннан Ташкент каласына туры авиарейслар ачылды. Үзбәкстан башкаласына самолет атнага бер тапкыр очачак. Элек Мәскәүдә күчеп утырырга туры килгән, хәзер юлга вакытта азрак сарыф ителә. Бу инде Татарстан белән Үзбәкстан арасында 3нче туры рейс. Җиләк җимеш, тукымалары һәм тарихи йортлары белән дан тоткан борынгы шәһәрдән килүче беренче очкычны хәбәрчеләребез каршы алды. Ташкенттан туры авиарейс белән килүче беренче пассажирларны әнә шулай тантаналы төстә каршы алалар. Бу Казан аэропортының күптәнге традициясе. Очкыч башкалага иртәнге 5-тә төште. Кунакчыл Татарстан җиренә аяк басуга пассажирлар милли ризыгыбыз чәк-чәктән авыз итә. Элек Казаннан Ташкентка күчеп утыруларсыз барып җитеп булмый иде. Нигездә Мәскәү аша йөргәннәр. Бу беренчедән кыйммәткә төшә, икенчедән вакыт күп сарыф ителә. Хәзер юлга нибары 3 сәгать китәчәк, 3-4 тапкырга тизрәк дигән сүз. Полет проходил отлично, бик яхшы. Без Үзбәкстанга бардык, Ташкентка, кунакка тигә. Вот без яхшы каршы алып, яхшы нитеп, менә кайтып җиттек, Аллага шөкер. Яңа юнәлешкә ихтыяҗ зур. Аны Татарстанлылар да, Үзбәкстанда яшәүчеләр дә көтеп алды. Казаннан киткәндә дә, бирегә килгәндә дә самолетка билетлар тулысынча сатылып беткән булган. Халыкара рейс өчен бу бик яхшы башлангыч диләр авиакомпания вәкилләре. Кичә шуның кадәр үк пассажирны озаттык. Бүген каршы алдык. 50 кешелек очкычта буш урыннар юк иде. Бу шатлыклы күренеш. Узган елның сентябреннән Казаннан Самаркандка самолетлар оча башлады. Аңа кадәр Фәрганәгә. Хәзер 2 башкаланы тоташтырган рейс ачылды. Татарстан һәм Үзбәкстанны инде күптәннән мәдәни һәм икътисади элемтәләр бәйли. Президент Шәвкәт Мирзияев 1 ел эчендә Татарстанга 2 тапкыр килде. Октябрь һәм февральдә. Рөстәм Миңнеханов апрель аенда Ташкентка баргач, 2 төбәк арасында хезмәттәшлекне арттыру кирәклеге турында әйткән иде. Туризм өлкәсе шактый аксый диләр. Хәзер бу кимчелекне төзәтүгә зур адым ясалды. Последнее время очень активная работа. Татарстан һәм Үзбәкстан хөкүмәте арасында соңгы вакытта бик актив эш алып барыла. Икътисад, сәнәгать, туризм юнәлеше буенча багланышларны киңәйтәләр. Яңа маршрут ачылу шуның нәтиҗәсе. Рейслар атнага 1 тапкыр якшәмбе көнне ясалачак. Киләчәктә тагын бер маршрут өстәлергә мөмкин. Үзбәкстандагы иң борынгы калаларның берсе Бухарага самолетлар җибәрү турында сөйләшүләр башланды. Лиана Бәхтиева, Алена Струминская, Алмаз Заердинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген бердәм Россия берләштерә дигән автобус марафоны Лениногорскида булды. Мәдәният йортында районда яшәүчеләр белән очрашырга Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар Фәрит Мөхәммәтшин, Ирек Хәнифов, Илшат Аминов килгән иде. Лениногорскида узган ел 30 республика программасын тормышка ашырганнар, алар нигездә төзелеш һәм юл ремонтлауга кагыла. Быел әлеге эшләр өчен 90 миллион сум акча бүленгән. Инженер шелтәрләрен алыштыралар, нефтьчеләр башлыгы белән ел сайын райондагы 3 авылга су кертелә. Халык махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтә. Бердәм Россия партияның президиум карары нигезендә эшләнгән. Без уйлаштык, ничек иттереп халыкка мөрәҗәгать итәргә, ничек иттереп халыкка, безнең сайлаучыларыбызга җиткерергә Бердәм Россия партияның эшләгәнен, аның вазифасын һәм халык белән очрашып, менә бүген Лениногорскида, кемдер икенче шәһәрдә, кемдер районнарда йөри. Убор көсте булса да, без халык белән күп очрашабыз.
Бүген КПРФ партиясының Татарстандағы бүлігінде олда тұрған агитация кампаниясы бойынша фикір алыштылар. Олар 100 000 дәнәдә мәгълүмати буклетлар әзерләгән, сайлау программасын татар һәм рус телләрендә язганнар. Хәзер аларны кандидатларга һәм тарафдарларына таратачаклар. Башка агитация материалларының макетларын раслыйлар, шулай ук календарьлары бастырыла башлаган. Кандидатларны матбугатта чыгыш ясарга әзерләйләр, шулай ук сайлау участокларында эшләүче күзәтүчеләрне укытырга җыйналар. Бүгін ертеге біздің машиналарыбыз районлар, шәһәрләргә баралар, аларны тараталар. Анда да зональный семинар совещаниеләр уздырабыз. Һәм квартирда сайлаучыга без ул буклетларны, календарикларны, программаларны, газетларны тапшырырга тиеш. Ник дигәндә, почтовый ящикларга генә салып, ул кешегә барып җитми. Бүген Әлмәткә эшлекле сәфәр белән беренче тапкыр Дәүләт Думасы рәисе урынбасары, Думада Новые люди фракциясе җитәкчесе урынбасары Владислав Дованков килде. Аны партияның Татарстан бүлеге җитәкчесе Роза Гайнетдинова озатып бирде. Владислав Дованковны шәһәрдәге социаль учреждениеләр эшчәнлеге белән таныштырдылар. Ул югары нефть мәктәбенең уку һәм спорт биналарын карады. Фабрика яшьләр үзәгенә барды. Бирдә район башлыгы Тимур Нугманов катнашында эшмәкәрләр һәм җирле үзидарә башлыклары белән очрашу узды. Алар шүп-шар реформасы язмышы, салым ставкасы һәм күп балалы гаиләләр өчен социаль ташламалар мәсьәләсе турында фикер алыша. Владислав Дованков Әлмәт эшмәкәрләрен Дәүләт Думасының экспертлар советы утырышында катнашырга да чакырды. Анда бүген яңгыраган проблемалар турында сөйләшергә планлаштыралар. Видно, что предприниматели поддерживают в первую очередь. Әлмәттә эшмәкәрләргә тиешле ярдәм күрсәтелгәне күренә. Күбесе салым ставкасы турында сорый. Кайда ничек дөрес итеп түләргә, моны бөтенесе дә белми әле. Хисап тоту үз мәшгульләрнең хокуклары да кызыксындыра. Бүген яңгыраган барлык сорауларны да Дәүләт Думасында тагын бер кат күтәрәчәкбез. Акбарс хоккейчылары җәйге ялдан соң күнегүләргә чыкты. Журналистларга яңартылган команда һәм яңа баш тренер Әндәр Гатиятуллины тәкъдим иттеләр. Исегезгә төшерәбез, Казан клубыннан Зинатулла Билалетдинов һәм 7 уенчы китте, 5 яңа хоккейчы кушылды. Киләсе сезонда зур уңышка ирешергә тырышудан тыш, баш тренер алдында тагын нинди җитди бурычлар тора. Акбарс клубы базасындагы ачык күнегүләрне Илдар Софилин күреп кайтты. Бу ачык күнегү спортчыларга гына түгел, журналистлар өчен дә кызыклы. Бөтен камералар яңа баш тренер Әнвәр Гатиятуллинга төбәлгән. Устаз үзе игътибар белән хоккейчыларның хәрәкәтен өйрәнә. Аның фикеренчә, бу спорт төрендә бернинди вак-төяктә юк. Буздагы бер хата күп нәрсәне үзгәртергә мөмкин. Әнвәр Гатиятуллин матбугат конференциясында журналистларны татарча сәламләде. Минем алда 2 максат тора ди: команданы җиңүгә әзерләү һәм туган телдә сөйләшергә өйрәнү. 2 юнәлештә дә җитди әзерлек көтелә. Әлегә ияләшү, яраклашу бара ди. Исегезгә төшерәбез, Әнвәр Гатиятуллин тумышы белән Чиләбедән моңа кадәр трактор командасында устазлык итте. Төрле елларда узган дөнья чемпионаты һәм яшьләр хоккей лигасында бронза медальләр яулаганы бар. Акбарс белән май аенда килешү имзаланган иде. Для нас ребята все новички. В прошлом сезоне мы не работали. Минем өчен бөтен уенчылар да яңа, чөнки узган сезонда бу командада эшләмәдем. Без спортчылар белән аерым сөйләшүләр үткәрдек. Клуб җитәкчелеге куйган максатларны аңлаттык. Әзерлек программасына үзгәрешләр, төзәтмәләр керттек. Хоккейчыларның осталыгын, омтылышын карыйбыз. Сезон арасында Акбарслар составыннан 7 уенчы китте. Вячеслав Воинов, Артем Лукаянов, Александр Радулов, Евгений Свечников, Станислав Галиев, Максим Марушев һәм Райли Барбер. Яңа 5 уенчы кушылды. Канада хоккейчысы Ник Петан Казанга узган атнада гына килде. Шуңа ул бүген бузга чыкмаган. Калганнар һәммәсе дә күнегүдә. Татарстан бузында чыныгып үскән Альберт Яруллин 3 сезон Чиләбе клубында уйнаганнан соң яңадан Акбарска кайтты. Конечно, всегда приятно возвращаться. Яңадан монда кайту күңелле әлбәттә. Күп нәрсә үзгәргән, клубның яшел төсе дә җанга рәхәтлек бирә. Яңа сезонга әзерләнәбез. Александр Барабанов Акбарска чакыргач Төньяк Америкадан кайткан. Сезон кызыклы булачак, дөрес аермалыклар да бар ди. Немножко непривычно. Ияләшелмәгән, мин 4 ел дәвамында үзем генә әзерләндем. Чит илдә бит күнегүләр башкачарак. 43 көн лагерьда күнекмәләр уздырасың, аннары уен, биредә бер көнгә 2 тапкыр күнегү оештыралар. Шуңа бөтен сөякләрем сызлый. Тиздән яраклашырмын дип уйлыйм. Күнегүләрдән күренгәнчә, бозда тизлек һәм һөҗүмнәргә зур игътибар юнәлтеләчәк. Шул максаттан көчле, өметле хоккейчылар җәлеп ителгән дә.
Все отлично, в рабочем режиме тренируемся. Бу командаға кушылуыма шексіз шатмын. Спортчылар алдына зур мақсатлар куйылган. Ул әлбәттә җаваплылыкны арттыра. Монда күчү минем өчен зур үсеш. Зур тизлектә уйнаганда көндәшләрдән алканы алу, төгәл итеп һөҗүм оештыру, ышанычлы саклану, иң мөһиме хаталанмау ди клуб вәкилләре. 7 август көнне Акбарс Әлмәттә Нефтяник белән иптәшләрчә уен үткәрәчәк. Физик әзерлек шунда күренер. Сейчас в сезон, я думаю, что вступим этим составом. Яңа сезонны шушы составта башлаячакбыз. Уенчылар туплау буенча планлаштырылган эшләрне башкардык. Барысы да җиңүгә омтыла дип уйлыйм. Позиции, которые планировали, но не смогли. Искә төшерсәк, Акбарс хоккей командасы соңгы тапкыр 2018 елда җанатарларны Гагарин кубы белән шатландырган иде. Ул чактагы куанычлы мизгелләр әле һаман да истә. Быел да клуб алдына иң зур максатлар куела. Җиңү өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Менә хәзер без Акбарс командасы базасында игътибар итсәк, яңа сезонда җиңү яулап истәлеккә фотога төшкәннән соң, аны урнаштыру өчен махсус менә шундый яктырткычлар белән ясалган урын инде әзер. Бар тик кубокны яулыйсы гына кала. Алдагы сезон бик тә мавыктыргыч булырга ошаган Акбарс командасы беренче уенны төп төгәл бер айдан 5 сентябрь көнне иң максатчан көндәш Салават Юлаев командасы белән Уфада үткәрәчәк. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа гасыр каналы. Бүгенге шундый яңалыклар иде. Хәзер реклама була, аннары Рәдис Гарипов һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Исәнмин торыгыз. Жить на берегу озера рядом с природой. Что может быть лучше? Новый жилой комплекс Алтын-Яр. Ипотека 3,5%. Без удорожания стоимости квартиры. Алтын-Яр. Гармония комфортной жизни. 216 68 68. Раз в году любая мама превращается в супермаму. Рюкзак, школьная форма, тетради. Все купить, ничего не забыть. С Центра Финанс стать супермамой легко. Берите деньги, собирайтесь в школу и не платите проценты. Всех супермам ждем в офисах Центра Финанс. От мух Мухаяр. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстан киләсе тәүлектә көньяк циклон йогынтысында булачак. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү август аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Орша, Кукмара, Яшел үзәндә алмашынучан болытлы, явым-төшем, көндез температура плюс 25-26, төнлә плюс 14-16 градус. Буа, Кайбыш һәм Шүпрәледә аязучан болытлы, яңгыр көтелми, көндез 26-27, төнлә 14-18 градус җылы. Чиста, Яңа Шишмәдә һәм Мамадышта алмашынучан болытлы, явым-төшем фаразлана. Температура көндез 26-27, төнлә 13-16 градус. Яршаллы Әгерҗе Сарманда аязучан болытлы, яңгыр явачак. Температура 24-26, төнлә 14-16 градус җылы. Әлмәт, Баулы һәм Лениногорскта алмашынучан болытлы, явым-төшем көтелә. Температура көндез 25-27 градус, төнлә 14-15 градус. Республиканың туристлык шәһәрләрендә дә браз яңгыр явачак. Зиядә көндез 25, төнлә 16 градус җылы. Алмашынучан болытлы була, явым-төшем вәгъдә итәләр. Болгарда көндез 26 градус, төнлә 18 градус. Аязучан болытлы, браз яңгыр фаразлана. Алабугада температура көндез 26 градус, төнлә 15 градус җылы. Монда да аязучан болытлы һәм явым-төшем көтелә. Казанда алмашынучан болытлы, браз яңгыр явачак. Көндез 26, төнлә 17 градус җылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 748 мм тәшкил итәчәк. Җил көнбатыштан секундына 3 метрга якын, дымлылык 51%, магнит кырытыныш. Әлегә шулар сезнең белән студияда Рәдис Гарипов иде. Мин сезнең белән сау булашам. Атналар уңышлы булсын.